Әссәламәләгәйкүм дип сәлам юллыйм. Безнең халык шулай башлаган. Үзем белән таныштырып узыйм. Бәйгедә бит шулай каралган. Туып үстем тату ишле гаиләдә. Венера дип исем бирделәр. Тормышында күпкә ирешүчән һәм бәхетле булсын диделәр. Йылдызлыгым игезәкләр, сабыр да мин, шаян да. Алга карап эш итүчән, кирәк чакта шая да. Бакалы районының Мустафа авылында үтте минем яшьлек елларым. Тау итәге, алма бакчасыннан, шишмәләрдән алдым моңнарым. Хезмәтемне шуңа багышладым. Татар телем барсы белсеннәр. Сәйдәшләрем, тукайларым аша бөек халкымны да күрсеннәр. Туган телебезне сөйсеннәр. Күңелемдә укытучы булу теләге мәктәптә укыганда ук туган иде. Укытучы булырмын дия 1990 елда Башкорт дәүләт педагогия институтының филология факультетына укырга керү бәхетенә ирештем. Язмыш тарафыннан безгә рус-татар теле бүлегенең беренче карлыгачлары булырга туры килде. Студент чакларын мин сагынып искә алам. Бүгенге көндә дә үземнең остазларыма бик тә рәхмәтлемен. Миңа эш башында өлкән вожатый да булырга, башлангыч сыйныфларны да укытырга, тарих укытучысы да булырга туры килде. Мин инде хәзер 13 ел Уфа шәһәре дин бистәсенең Миңлегали Шәймуратов исемендәге 104-нче мәктәбендә татар телен укытам. Төп максатым рус мәктәпләрендә татар телендә сөйләшергә, аралашырга өйрәтү, балаларга төпле белем һәм тәрбия бирү. Аларда халкыма, аның тарихына, мәдәниятенә, бөек кешеләрдә ихтирам тәрбияләү, ана телебез белән горурлану хисе уяту. Туган телгә изге хисем укучыларга барып җитсен өчен мин барысын да эшләргә тырышам. Үземнең педагогик эшчәнлегемдә традицион һәм инновацион алымнарны киң кулланам. Дәреснең гадәти формалары белән бер рәттән аның бик актив төрләренә мөрәҗәгать итәм. КВН, концерт, эстафета, аукцион, сәяхәт, уен дәресләре уңышлы уза. Халык авыз иҗатыннан киң файдаланам. Татар теле дәресләренә көтелмәгән кунакларның, курчакларның килүе балаларның эшен аеруча җанландырып җибәрә. Безнең дәресләрдә Куянкай, Аю бабай, Бүре абый, Белмәмеш, Шүрәле һәм башкалар кунак булалар. Дәрестә тырышып эшләгән укучы үзе дә курчак белән уйнап карый. Мондый дәресләр балаларда телне өйрәнүгә кызыксыну уята, активлаштыра, аларның игътибарын туплый һәм иҗади мөхит булдыра. Һәр балага индивидуаль якын киләм. Сәләтле балалар белән эш алып барам. Укучыларым олимпиадаларда, төрле конкурсларда актив катнашып, призлы урыннар яулый. Гомумән, дәреснең кызыклы файдалы итү мөмкинлекләре күп. Бары тик яңа алымнарны оста файдалана белергә, эзләнергә генә кирәк. Мин туктаусыз эзләнәм. Татар теле һәм әдәбияты укытучылары өчен үткәрелгән семинарларда, киңәшмәләрдә тәҗрибә уртаклашам. Бәйгеләрдә катнашам, ачык дәресләр уздырам, матбугат басмаларын алдырам, үзем дә газета, журналларга мәкаләләр язам. Район, шәһәр үткәргән чараларда катнашып, уңышларга ирешкән өчен мәгариф бүлеге грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләндем. Быел дәүләтебез минем хезмәтемне югары бәяләп, Башкортстан Республикасының мәгариф отличнигы дигән билге белән бүләкләде. Хәзерге заман укытучысына иң кирәкле сыйфатлар дип мин түбәндәгеләрне саныйм. Үз фәнеңне яхшы белү, балаларны ярату, аларның шәхесен ихтирам итү, аларга кеше итеп карау. Балаларга иң уңайлы, иң отышлы алымнар белән белем бирә, дәрес материалының иң кирәкле өлешен сайлап ала белү,
Укучылар алдына бер максат кую һәм шуңа ирешү. Укучыларның активлыгы, дәрестә күп эшләү, уеннарны оста куллану. Алган белемнең тормышта нәрсә өчен кирәк булачагын аңлату, күрсәтү, ышандыру. Укытучының тышкы кыяфәте, үзен тотышы. Барлык һөнәр ияләренә караганда да, укытучы һәр яктан гүзәл булырга тиеш. Бу хакыйкать. Аны дәлилләп торуның кирәге юк дип исәплим. Нәтиҗә ясап, шуны әйтәсем килә. Гомерлеккә сайлаган хезмәтем һәр вакыт минем күңелемне шатландырып, сафландырып тора. Укучыларымны күрүгә бөтен дөнья мәшәкатьләрем, борчуларым онытыла. Шуңа минем күңелем һаман яшь. Шуңа мин бәхетле. Мин үз эшемне бик тә яратам. Иптәшемнең минем эшнең нишкәлекләрен аңлавы, балаларымның мәктәптән 4-5 алып кайтып, улымның спорт буенча, кызымның музыка буенча алган уңышлыклары минем иңемә канатлар үстерә, эшләү дәртен арттыра, килеп туган кыенлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм итә. Мин бер гади укытучы булып хезмәт итәм бүген тормышта. Һәр укучым язылмаган роман, һәр дәресем маяк тормышка. Мин бәхетле, әгәр укучыларым сөйләсәләр ана телендә, кайгыларын, шатлыкларын бергә бүлешсәләр татар телендә.